Ну что, друзья, мы продолжаем. Участница под номером один, Адиля Забирова. Адиля Забирова. Поддержим, поддержим, поддержим аплодисментами. Ауыл кызы, Казан кызы, Мәскәү кызы, Түбәкләрне алыштыруға қарамастан, иң мөһиме татар кызы. Татар әти әнидән туып, татар тәрбие алуыма, татар әдәбиятын укып, мәдәниетен өйрәнә алуыма. Рәхмәтлемен, рәхмәтлемен, туған жерім, тілім, ғайләм, иң зур хазинәм болуына. Үндимен, татар кешесі, қайда яшәуіңе қарамастан, халықлар арасында үз орныңды ұнатма, үз қадіріңді біл, тарихи традициялар, бабалардан қалған ғырып ғадәтлеріңді хүрмәтле, тіліңді, дин, иманыңды сақла. Әй, сүйікті татар қызы, үз өзің бол, зинхар, болма бүтән, ойла, ойла, сен бит татарсың. Қайда болма, қайда ғына тұрма, милли мұңың білән еліңді өйрен, өйрен, білсін бала бұлады. Ұныта күрме туғай тіліңді, тілі еше, туған тілі болып, татар болып, тудық біз. Татар болып, буынларға көшейік, буынларда ешер рухыбыз. Адиля Забирова, 22 года, интересуется музыкой, литературой и искусством, мечтает о крепкой, дружной семье, хочет воспитать детей в традиции и любви к родному языку. Адиля Забирова, Игорь Микияш, Кевда Тугель. Музыка, адабият, хам сэнгат бэля бигта қызықсына, зур, күркеп, ғойла турында бигта хиялана. Балаларының татар тілінә мәхәббәт һәм милли ғәрәп-ғәдәтләр буенча тәрбиәләсе килә дип әйтә. Әйтәгезләр, алкышлык әле менә шундый матур, шундый сандугаштай, матур балалар теле кызыбыз. Эй, молодец та инде. Мы продолжаем. Участница под номером 3, Алукаева Динара, 26 лет, лингвист, переводчик, пишет стихи и рассказы, работает над романом, занимается велоспортом, любит рисовать, петь и вкусно готовить, перфекционист. Алукаева Динара, 26 лет, лингвист, тәржимәче, шигырьләр һәм хикәяләр яза, роман әзерли, арале, еще шулай, портретлар ясый. Мәскәү татар мәдәният үзәгендә вокал дәресләрен ала, велоспорт белән шөгыльләнә, тәмле итеп ашарга пешерә. Җегетләр, бу сезнең колакка инде. Алкышлар белән каршы алыйк әле шундый матур кызларыбызны. Эй! Гөлем сулды, гөлем сулды, дип җырлыйсың син, сылу. Син бер дә сулма, син бер шылма, егетләрнең күңелләре киң, рәхим ит, жаным. Динара Алукаева. Алукаева Динара.